Сәлем достарым, моторларым. Біз міне Лениногорскқа келіп жеттік. Біздің бүгін супер вело экскурсия. Көрсетірмін ала берсе. Нешік мұнда вело обстановка. Мотор жерлерін көрсетуге тырысырмын. Мұнда жинанда бик мотор. Лениногорскта тұрушылар өздері білелер діреймі. Шоң көре көрсетіп барыңыз, деймі? Рахмет. Ақтықтағыз. Разный мотор шешмелер мұнда. Міне қарағыз достарым, моторларым. Көп мұнда нендей орман рахатланып, велосипедларда алып йөргә була. Ләкин менә күбесе белмейді аның турында. Қарағыз. Кайбер шәһәрләрдә юк та әле мондый нәрсә. Бармы, Кайрат? Шоңғыларда шолармы кыш көне? Все, әйбәт трассасы бар әйме? Все, әйе. Әйе. Мына қарағыз. Монда полный ничек дигән әле биатлон трассасы кирәк монда әйме? Алла берсә, хәйләр тормышка ашыр, барысы да булыр. Мына қарағыз, әйе. Так, берәр видео табып мин сезгә дусларым, моторлар, квадрокоптердан күрсәтермен әле бу җирне табып булса. Берәр интернеттан табып күрсәтсез. Вообще монда мотор. Гомумән инде урманнарда мотор. Ну әле шәһәр янында булгач, күбрәктән һәйбәт кызыграк әле ул. Менә все, ярашка сүндерәм, киттек дальше без. Менә әйтеп киткәнем инде, менә карагыз. Мондагы моторлыкны. Бу бит менә һәр шәһәрдә бар. Аны менә безнең халык белми генә. Менә минем язучылар арасында Лениногорскидан бик күп кешеләр, әйме, сез белән монда йөрисезме велосипед белән? Или кыш көне чаңгы белән шуасызмы? Языгыз әле. Шәп. Менә бу сурәтне карагыз әле. Бу бит Лениногорск түгел, бу Лас-Вегас. Карагыз. Швейцария. Менә сезгә монда су куйнырга. Менә сезгә ЗАГС. Менә шунда кинотеатр бар. Урам кинотеатры. Карагыз әле. Мәчет, кстати, да мәчетне карыйсы килә минем тоже. Мәчетне тоже гел кадрда күрәм мин. Карагыз, шәп. Супер. Моторы машина сен шәһәр. Вообще супер. Карагыз. Да. Гора зеленая. Гора зеленая? Яшелтау дигән бу инде, Яшелтау. Әйе. Карагыз. Супер. Икенче ягыннан төшереп күрсәтермен. Менә тагын бер җире күрәсезме? Күрәсезме бу моторлыкны? Карагыз әле. Шәһәр менә кул төбендә. Әйтәм без менә местный Рублевкада. Карагыз әле. Чыннан да менә монда килгәч, яшьләр килеп китә башлады. Бөтенсе пөхтә, мотор чиста. Карагыз әле. Кайрат, моның исеме ничек? Местный Рублевканың. Исеме ничек? Велопоселок? Первый поселок. Менә сез күрәсез, первый поселок. Первый поселковский, короче. Первый поселковский здесь живут. Мотор, карагыз, инде монда. Мотор үйләр. Карагыз әле. Да, вообще, бүгін настоящий жей көне моторым. Как будто все лето так залили. Ага. Как будто жейнең беренче көннәре генә. Карагыз. Менә мәчетне якынрак килдек. Карагыз әле. Мәчет. Афәрин, молодцы. Әле менә азан вакыты бетте генә. Төштек. Менә монда мәхәббәт паркы. Карагыз әле. Менә мотор итеп Лениногорск дигән. Кирәк инде менә шулай. Шуны берке шәһәрләрдә йөри торган җирләр булгач, парклар булгач, әзрәк үзеңне кичтәсең әйме. Шулай бит инде дусларым, моторларым. Әнә анда кешенчик утыраны, молодцы, күрәсезме менә? Әле ул кешеләр бугай, мәхәббәт кышлары. Әйбәт. Анда парковка. Мәчеткә парковка. Без әнә тегән тауларда булдык. Әле яңа гына теге урамны тегеннән уздык без. Карагыз, әнә тегән таулар. Шундый хәлләр. Карагыз. Ашыйм моторым? Вообще шәп, әйе. Все, без киттек дальше, яме? Менә монда Түбәтәй дигән кара ротонда.
Қараңыз әлі. Алла берсе ерімесек жүріп мінербіз шында. Қараңыз мұндағы моторлықты. Мұның суда жылыдыр әлі. Бүгін дүшембі, шуңа көрі кішес. Малай су қойнырға керек. Қойнып алабыз ма? Қойнып алабыз. Қараңыз әлі оларының заксары не мотор. Ескиткіш. Қараңыз әлі. Міне достарым моторлар, міне бұл Леногорскийдің знаменитый мәшіті келі, міне шулай мотор фотографиялар көресіздер әме интернетта. Аны міне бұл жерден түсірелер. Көресіз ме? Шәп. Өзі мотор, өзі шулай ағаштар янына көрініп тұра, таулар. Қараңыз әлі. Мала ескиткіш шәһәр. Айтам ет, міне шундай жерлер көп болсын, міне тау бетінен қарай тұрған. Ярар, ха. Шәтемері бұл моторды қараңыз. Леногорск. Қараңыз, бұл Ротонг деген. Мотор етіп Леногорск есімі жазған, көресің. Малай шәһәрі кез шәп. Фото түсеміз. Қараңыз. Шундайларның парклары. Супер велоэкскурсия. Міне Леногор шәһәріне келсеңіз, арендаға велосипед алып, рахатланып, бүтін шәһәрні бір сағат ішінде бүтін жерлерінде бола аласыз. Кімдер қонаққа келе? Қараңыз. Міне Хәрби Дон аллеясы болдық. Әзір келдік, міне Батырлар аллеясына қарағыздар. Шында видео түсірем.
Батырлар аллеясы мына. Қараңызшы матур. Нәрсе бәйлесім келе. Бұл шәһәргә шынында күшіп яшысы келе. Чөнки шәһәр бәләкәй, бүтін нәрсә бар, инфраструктура бар, бүтін парклар бар, су құйынырға жер бар, таулары бар, сулары бар, нефтләре бар. Іште бардыр деп ойлаймын. Шуңа күрә яшьләргә бик шәп шәһәр. Яшьләргә дә, уларга да шәп инде. Бу нефтчылар аллея. Hadi. Лениногорск. Малыша. С нашего Чернобыльской аварии, да, с нашего города АЭС, который в 86 году попал. Тенечки прячется. Міне қараңыз, инициатор разделения города Лениногорска. Михаил Дмитриевич шунды яшел ясаған. Лениногорск шәһәрін қараңыз. Теперь нет, теперь это КАИ. Міне Ғабдулла Тоқаев хәйкәлі тұра. Сый ғұмырны, сый халықны, сый халқының дүниясын. Міне шулай яратығыз туған яқларыңызны, қонаққа келіңіз башқа шәһәрләргә, Лениногорскіға. Дұрысын еткенде, мында йөрисең, бүтін нәрсе пөхтә матур, 90-нчы елларда кебек кешеләр, кышлар ашытып йөри паркта, машиналар әкрен генә йөри, күңелле инде. Вообще. Разочек. Тып-тыныч. Кибеткә кереп торган теннис холл, параллель. Жаңа шунда булып бик шәп. Вообще, ойнарга да шәп икән. Параулары гына җиңел. Молодец. Красавчик. Лениногорск автовокзал. Полно посетителей.
Konozanchi Porsche-lar. Alish. Yollarıma nurlar düşedingide Kuşuk jeyip çıktın karşıma Stadion. Yaşım bugün siyu nazlarında Rahmetlimin sina barısına Merhamette kanatımsın Tengrim seni sıyıp bir gemide Suşunda Senin belirtlerine şükür oldu. Şimdi birinci günüşünde neft sarfı turgan. Onlar şimdi neftini susup, yok adam jivat. Mine bağış yanına foto düşürge keldik. Ну, bütünüsü belekey. Çıktır. Не фотогеничный нас көресіңбі? Яра şu anda Qoramastan videonu düşürem. Mında Naz yeri. Xатын yeri. Bitti mi neyme oturun? Düşmeysin onu? Biz Lenogorsk tігінде biz Almatga yol tutabız. 32 kilometr qoldi. Almat kut bizni.